Елның бер генә вакыты да, кыш кебек тылсымлы да, серле дә түгел. Ул безнең җиребезне вакытлыча сихерләнгән тылсымлы патшалыкка әйләндерә. Яңа елга бер атна кала, кечкенә фәрештә ак алъяпкыч киеп, бәйрәм пиругы әзерләргә керешә. Он урынна ул иң матур кар бөртекләрен, чүпрә урынна баланың кыңгырау шыңыдай көлүен куллана. Мондый чүпрәдә пируг камыры бик тиз күтәрелә. Һәм кечкенә фәрештә аны игелек һәм мәхәббәт җылысы белән җылытыла торган тылсымлы мичкә куя. Әзер бәйрәм пиругларын ул чыршы һәм мандарин төньяк балкышы белән бизи. Ай нурларыннан бизәгечләр сибә. Бу көнне үзенчәлекле хуш ис, яңа ел исе барлыкка килә. Дуслар, карындәшләр, могҗизаларга ышаныйк. Безнең һәрберебез бу дөньяга бәхетле булыр өчен туа. Үзенә һәм якыннарына бәхет тели. Гади, тыныч, якты. Якынның җилкәсенә сыенып, барлык авырлыкларны онытырга. Яраткан, якын күзләрнең шиксезлегенә тыныч кына карап, барлык серләрне сөйләргә. Безнең һәрберебез назга мохтаҗ. Ул язның беренче чәчәкләре кебек гади, кояш нурлары кебек назлы. Шушы барлык назны яраткан кешеңә бүләк итәсе килә. Безнең һәрберебез үз-үзенә ышану хисенә мохтаҗ. Кайчагында кемнеңдер тыныч кына, пышылдап кына әйтелгән: "Син булдырасың, барысы да уңышлы булыр. Иртәгә һичшиксез барысы да килеп чыгар" дигән сүзләр ишетәсе килә. Һәрберебез саф мәхәббәткә мохтаҗ. Хәтта аңа ия булырга өметләнмәүчеләр дә. Мәхәббәт ярлы кешегә дә, бай кешегә дә, акыллы кешегә дә бер төрле кирәк. Алай гына да түгел. Мәхәббәт ул кеше йөрәгендә, ил йөрәгендә, галәм йөрәгендә яши. Мәхәббәт кешене бәхетле итә торган матур һәм назлы хис. Бу тылсымлы көннәрдә безгә мәхәббәт, ышаныч, наз һәм бәхет китерәчәк барлык хыялларыбыз тормышка ашсын. Не знаю, в чем секрет, но все вокруг не смотрят след. За мною на балу следят и ловят каждый взгляд, и о любви твердят. Не знаю, в чем тут суть, но стоит на тебя взглянуть, и ты грустишь по мне, и при луне ты так волшебен.
зажигает ночь. И в залах я танцую вновь, во мне как пламя кровь, ведь я цыганки дочь. Той, что сердца людей пленяет красотой своей. Никто вздохнуть не смел, когда ее волшебный тамбурин звенел. Во мне душа цыганки той пылает, как костер, сильная той же красотой, дитя лесов и гор. Алым блеском на небе горя, мне на щеки ложится заря. Закружил меня в радостной пляске южный ветер, полный ласки. Аромат свой дарят мне леса, в черных косах сверкает роса. Снится, как щебет ручья. И я знаю, в чем сила. Урлармысыз қарындашлар, туған айлар. Hayırlı kеш, hürmetli konaklar, dostlar. Yürek oralarına жақын етіп, үйдегі барлық мәшәқәтләрегізді қалдырып, біздің яңа ел бәйрәміне келуіңізге біз бик шат. Kalendarda 27 dekabr. Бар хәлем жаңа жыл алдыннан тынып қалды. Her жұртта шыршы һәм мандарин исе килә. Урамда салкыннар күшәя. Мамактай кар ята. Барчабызда да яңа ел алды кайфы. Күңелдә рәхәт, моңсулык. Узып барушы ел турында нәрсә әйтеп була? Ул гади генә булмады. Бик күп вакыйгалар һәм яңалыклар булып узып барушы елда. Аларның бөтенесе дә кызганычка каршы яхшы булмады. Ләкин Әмма тормыш бер урында гына тормый. Һәм без жаңа 2023 елның бу сагасына басып торабыз. Димәк, тиздән барысы да яңачак булыр. Безнең яңа хыяллар, яңа планнар, яңа амбициялар һәм максатлар барлыкка киләчәк. Булар барысы да һичшиксез булачак. Әйдәгез, күңел ашыйк, бер-беребезне котлыйк, бүләкләр һәм елмаюлар бүләк итик. Чөнки бездә бүген Жаңа жыл!
Әйдәгез, Грештин такмакларын! Kreşinlerinin Birmençik Devlet Folklor Ansamblı. Александр, әйтелі, менә узы барушы 2022 ел синең өчен нинди вакыйгалар белән истә калды? Ой, Алина, вакыйгалар күп. Менә шуннан да аларның иң әйбәтләренең берсе үзебезнең ансамблебыз белән Казакъстанга барып кайттык, Аллага шөкер. Ондагы
Dämli riziklar aşa, 5 barmak kımız içip, oy, şundi şep bol deymi. Alarның matur jırlарын tыңlap, no көңілләрім рәхәтләнеп кайтты. Синең жылың ничек узды? Әйтим икән инде. Әйт. Мин кияүгә чыктым. Ой, менә бит. Чын күңелдән котлыйбыз алайса. Зур рәхмәт. Хәзер сәхнәбез түренә чыгачак артистыбызга үтеп баручы ел балаларының, улының һәм кызының мәктәпне яхшыга бетереп, югары уку йортына урнаштыруы исендә бик каты калган. Шуның белән әниләрен сөендереп торалар. Каршы алыгыз. 6-нчы халыкара Казан сөлгесе, Гран-при иясе, Рәсәй күләм һәм халыкара конкурслар лауреаты Лариса Басырова! Ирдә буран, кичтә буран, мамак шәлегне уран шул, мамак шәлегне уран. Кигән киемен күрсәм дә җаным бәгырем Үзен күргәндәй булам. Кигән киемен күрсәм дә җаным бәгырем үзен күргәндәй булам. Ишек алдында йөримен, карлар жауса керимен, шул карлар жауса керимен. Синнән башка җем табамын, җаным бәгърем җаман сулап йөримен. Синнән башка җем табамын, җаным бәгърем җаман сулап йөримен.
Fatfaga ünlü kim igeni kılar İrkeli көңелле турайлар жылары Яшиде улы кырлар гүлсізні сағынып Күтәдір яз сайын яшыл шәл янынып Turaylar, siz yalnız gitmeyiz Tuvan ya kırların kaldırıp gitmeyiz Turaylar, siz yalnız gitmeyiz Tuvan ya kırların kaldırıp gitmeyiz Üstünde turgaylar kanına Көңілім аманда шулардың сағына Білігіз қадірін туған яқ біргені Ең якын, ең ғазиз тей туған жеріне Turaylar, siz yalnız gitmeyiz Tuvan ya kırların kaldırıp gitmeyiz Turaylar, siz yalnız gitmeyiz Tuvan ya kırların kaldırıp gitmeyiz Kaldırıp gitmeyiz Turaylar, siz yalnız gitmeyiz Tuvan ya kırların kaldırıp gitmeyiz Tuvan ya kırların kaldırıp gitmeyiz Игорь Дмитриев! Бик зур рахмет бәйрәмнәр белән дуслар. Зур рәхмәт. 2022 ел юбилейларга бик бай булды. Керәшеннәрнең туган айлар культура агарту газетасына 20 ел тулды, дуслар. Хөрмәтле кырындашларыбыз Геннадий Макаров 70, Георгий Ибушев 65 еллык юбилейларында билгеләп үттеләр. Әйтегез әле аларны көчле алкышларга күмик, дуслар. Һәм тагын бер әһәмиятле вакыйга итеп Татарстан Республикасы Керәшен иҗтимагый оешмасының 15 еллык юбилеен атый алабыз. Чын күңелдән барлык юбилярларны шушы матур даталары белән котлыйбыз. Инде сәхнәгә чакырасым килә вокаль-инструменталь ансамбльнең Тумар тәрбит такмакларын башкарыр алар. Thank you.
Dostlar giyen şırtımdan annemde şırlar şırlarga sizden bir şır bizden bir şır para karşı şırlarga sizden bir şır bizden bir şır para karşı şırlarga Degeri kurşak gebek bir gelek madur bir siz eğlenip kurşak gebek bir gelek madur bir siz eğlenip kurşak gebek Bazeler gine, geri döngül gine, gediklerin gülgüne sinesi yakın gine, gediklerin gülgüne sinesi yakın gine. Bilsin onun bilsin gile, oldu bası şiiri bası banın sigerik gile, oldu bası şiiri bası banın sigerik gile. Olma bakşasına girip olmana üreligi, şırladık da bir yedikte buldum et göngeligi, şırladık da bir yedikte buldum et göngeligi. Tuma. Atım var yürügenim yok, derdim var yürügenim yok. Atım var yürügenim yok, derdim var yürügenim yok. Atımda var derdim de var, emmesi gene yarım yok. Atımda var derdim de var, emmesi gene yarım yok. Otur bassız yürümez, suda güneş üremez. Otur bassız yürümez, suda güneş üremez. Canlan deyip yanmak gülsen, yeşil canı öremez. Canlan deyip yanmak gülsen, yeşil canı öremez. Bardım bakmağa, derezesin kopurga. Bardım bakmağa, derezesin kopurga. Baktım sıktım batıldı, dengeleri aşıldı. Baktım sıktım batıldı, dengeleri aşıldı. Eti çıktı ürmege, kızı çıktı türmege. Eti çıktı ürmege, kızı çıktı türmege. Etin aldım bıçağa, kızın aldım bıçağa. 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 İvan.
yapraklar şiirlerim şan Şırlatırım bir yarım gülütürüm yapraklar şiirlerim Şırlatırım bir yarım gülütürüm yapraklar Hey canım Ay şiirlerim sana Яна Шалаумова, güçlü alkışlar. Hoş geldiniz. Амелия Феофанова. Ул шаулыгын. Амелия Феофанова.
тамашачылар, концертның нәк шушы урынында bir крешен жігітін шақырасым келе. Кім деп ойлайсыз? Жыршылардан кім біздің крешен жігітлері? Бар әлі? Кім? Татарстанның атқазанған артисті Вадим Захаров! Şap mizegelleri Üstenginde ribbetinin Sepit alıp bir gene Yalıtır yalıtır kilip durar Hattı idere birek Kim buldu iken ol künlü Minden de bekletilirek İhtarın bir paydı Kıvıravun şımladı Üterim şu sepitte Ballaşarım duyuladı İhtarın bir paydı Kıvıravun şımladı Üterim şu sepitte Ballaşarım duyuladı Дай погромче сделай, вот сейчас я живошенька İnde küpme ömür uzran Maşinam yerip tıran Balaşanın sepite Var bir sarındıra İsenele ol sepite Yürüp gelir gebola Lakin yıllar yokşul indi Balaşanın arına Şımladı Üterim şu sepitte Ballaşarım duyuladı Dağın bir kaydı Kımıravın şımladı Üterim şu sepitte Ballaşarım boyladı Hep elif dağın bir kaydı Kımıravın şımladı Üterim şu sepitte Ballaşarım boyladı Üterim şu sepitte Ballaşarım boyladı Ballaşarım boyladı Ballaşarım boyladı Rahmet Hayırlı kişiler olsun emmegizge de. Barazlarım atı beyrem kişileri bilen. Bir kadar Tatarca şansın stilin acılar parası gelgeni burası. Buyurun şey. Türlü haller buldu bizning uramda da bizning uramga da yağdı kızıl qarlar bizning uramdan da uzdu alar uzdu yatlar bilen uzdu biz yaratkan yarılar biz yaratkan yaralar eni buldu köpten bizning uramda da şeyler dinme gütken bizning uramga da
Kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Biz yaratkan yarılar eni buldu köpten. Bizden uğramda da şeyler dime gütken. Bizden uğramda da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizden uğramda da tuyular girdi tuyular, biz yaratkan yarılar uzdu uğram boylar. Bizden teresige de bakmadı da ağlar, gürüle baktı kızıl karılar. Biz yaratkan yaralar eni buldu köpten. Bizden uğramda da şeyler dime gütken. Bizden uğramda da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Uğramada beyrem kiler dedik, her saluğa tukta gurur başlı idik. Başlı iye uzup gitti yaşlık, eksin güzel yaşlık, ne güzelin yaşlık. Biz yaratkan yaralar eni buldu köpten. Bizden uğramda da şeyler dime gütken. Bizden uğramda da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Biz yaratkan yaralar eni buldu köpten. Bizden uğramda da şeyler dime gütken. Bizden uğramda da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bizden uğramda da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Bana şular. Bizden uğramda da kışlar kilesi var, kızıl karılar gına yağmaz indi büten. Rahmet. Kadarsanın at kazanan artisti Vadim Zakharov. Зур рәхмәт сиңа матур җырларың өчен. Без алга таба да шулай гел сөендереп тор, ярыймы? Алина, менә минемчә безнең концертта менә нидер җитмәй инде. Нидер җитмәй. Кара әле чыннан да нәрсәдер җитмәгән төсләйме? Кара әле без кая килдек? Кунакларыбызны кая чакырдык соң? Керәшенчә огонек. Эй, дөрес! Крәшенчә огонек димәк. Кара әле. Бу бит концерт нәкъ безнеңчә крәшенчә дигән дип крәшенчә узырга дигән сүз бит, шулай бит? Шулаймы, дуслар? Шулай диләр. Ярый. Әйдәгез алайса соң жаңа җылны да безнеңчә керәшенчә каршылыйк. Әлеге минуттан мин сине Алина дип түгел, Луна дип атаячакмын. Риза, ярый. Мин Александр булмыйм, Сандыр булам. Ансына да риза. Ярый, яхшы сөйләшсәк, Сандыр. Әйдә соң бу елны юлбарыс дип атасак, инде киләсе ел ул куян елы була бит. Шулаймы? Шулай. Дөрес әйтәм бит. Шулай. Әйдә менә залдан сораштыру үткәреп карыйк әле. Кемнәр безнең юлбарыс җылында туган, кемнәр инде куян җылында туган? Тәк, юлбарыс җылында туганнар кулыбызны күтәрәбез. Күренә, куллар. Күренә. Менә Тавышларың да чыкмый. Юлбарыс җылында туган кунаклар. Рррр дигез.
Әне. Юлбарыс деп кышкырмай, деп кышкырай. Тоқта, әмне хәзер минекелер күбрәк була. Куян жылында туганнар бармы? Алайсам куян булып сикерегез инде сез. Кая әле? Аякларыгыз жазыр әзерәк. Шәп бит бу, шәп бит. Каралы безнең залда күпме юлбарыс һәм куян җыелган. Әйе, әмне пәрдә артында тагын бер юлбарыс яшеренгән икән. Каршылыгыз сәхнәбез түрендә Таный Татый Ефремова! Армысыз, карандашлар! Жыр башлылары қиын, жырлағыз достар, жырлағыз көңілі өтсін ойын. Басқышны сырлатқанша, өзі шығып жырлай мәлі кішіні жырлатқанша. Иділләрі, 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 күлләрі, сізде болса шешкелері, бізде аның күлләрі. Иділләрі, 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 күлләрі, сізде болса шешкелері, бізде аның күлләрі. Жуғансың, иділләрі, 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 күлләрі, сізде болса шешкелері, бізде аның күлләрі. Иділләрі, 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 күлләрі, сізде болса шешкелері, бізде аның күлләрі. İdilləri, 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 külləri, sizdə bulsa şeşkələri, bizdə onun gülləri. İdilləri, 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 külləri, sizdə bulsa şeşkələri, bizdə onun gülləri. Mında güreşinler var mı? Neden kızlar çektirelim? Молодцы! Яшьлек бит ул сөйкемле, яшьлек бит ул бер кайчанда үтеп китмәс шикелле. Şeşkələri, bizdə onun gülləri. İdilləri, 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 külləri, sizdə bulsa şeşkələri, bizdə onun gülləri. Sizdə bulsa şeşkələri, bizdə onun gülləri. Sizdə bulsa şeşkələri, bizdə onun gülləri. Қарағыз әлі, міне біздің яңа келесі жылның қожасы Куяныбызда ашыға екен. Қаршы алығыз. Сәхнәдә Бірменшік дәулет фольклор ансамблінің солисткасы Снежана Абрамова.
Hanadılar uzun Ağlar benim iki kuzum Durnam ama kerem
Kreşinlerinin devlet folklor ansambli Bermenişek. Sen bilesіңме, Lüne? Kış babayının kreşinlerniki kebe köp birniçe isimi var. Жоқ, Rusça Ded Moroz, Tatarcha Kış Babay bula. Degeningine bilem. Emine bulay. Türlü illerde kış babayını türlü atıylar. Fransa'da kış babay Père Noël bula. İtalya'da da kış babay kişiksiz var. Onun ismi Babbo Natale. Germanya'da Santa Claus, Kolumbiya'da Papa Pasquale, Yarı eydeyin de olaysan Vietnam'dan nişek bula Kış Babay. Tao Quinn. Debatıylar. Qaraley ekemet koyun. Koyun oylap tapkanlar yine şu isimlerini, değil mi? Emine kreşinlerde ona nişek indeşilir miken, he? Ey, Lüne, nişik kine isim tabırga indi. Bir de boşqa kelmey mi? Eybetlep oylap qarayıq әлі. Mine kreşinşe Kış Babay. Şulay. To'xta. Anladım, qara. Ruschadan terjime etamiz. Ne bulay? Ded Moroz, Tatarcha. Soğuk babay bula. Eye. Şulay da bit. Может, aksakallı soğuk babay bula kreşinçe. Жоқ инде, baribir bizningshe tugul, ko'ngilga jotmay nishikdir. Shulay bit qarindoshlar. Yo'q, конечно. Min bilem kim bilgenin. Ol bütün nerseni bir kim bilmegenini de bile. Kış babayının kreşinçe ismini gine bilmey olmaz. Kim indi ol? Mında var mı? Hey! Kim bulsan indi? Gennadiy Mikhailovich Makarov. Elbette ol bile. İndi ol bulup ol bilmese kış babaysız kalabız. Gennadiy Mikhailovich. Rahmatinge былай турлағаш. Шындап та бит біздің элекеге бабайлар суық айларны екі түрлі айтканнар. Бірisi ағам қырлаш, бірisi інім қырлаш. Ағам қырлаш була инде ол ең суық. Ол була біздің январ айы. Кеші қырлаш инде ол інім қырлаш, анысы февраль айы була. Демек, январ башында біз қырлаш айы дейбіз. Шуңа күрә мен ойлайм инде сандыр бұл қырлаш бабай була. Сіз келишәсез ме? Рахмат. Gennadiy Mikhailovich bek zo'r rahmat. Alaysa endi bizning qish babayimiz Qirg'och Babay bo'ladi. Eydeli olaysan sahnega Qish Babay. Qirg'och babayni chaqirib birgalab hurmatli do'stlar. Qirg'och babay! Qirg'och babay! Kızım, kimlerdir kışkıra tügül? Kızım! Eshitila. Ey, bizni chaqiralar axırısı! İsenmisiz? Dip tuşlamayını alkışlap karşı almışsınız. Kırlaş babağız kire! Kırlaş babağız kire kızım şulay beyt. İsen mi oğlum, isen soğuna turasız mı? Eybet kire var axırısı kensiltiniz. Qirg'och babay! Qirlash Babay. Eye. Bo'laklarni ko'p olib keldingmi bugun? Ko'tarib bitirgisiz. Ko'tarib bitirgisiz. Qo'yib turadi qo'lim ardı. Qarşılayıq dostlar birgelep, Яңа yıl килә безгә. Әнә күпме кунак килгән, әйләнә тирә безгә. Йолдызлар төшеп кушылган чыршыдагы утларга. Кыш бабай белән Кар кызы килдек сезне котларга. Менә кызым ничек сезне сәламлады. Бәйрәмгә килделәр дуслар, чәчәкле, жарлы табын. Йөзләр шат, күңелләр хушлы, безгә ни кирәк тагын. Елмайды күзләр, күзләргә чәчәкләр сирен ачып. Кирәкме йөзләр эзләргә бу түргә юллар ачык дип сәламлый сезне Кыш бабагыз. Менә Геннадий улым, син Кыш бабайга Крәшен исеме куштың. Менә bizde bulay ite turganlar idi zamanında. Enim Kırlaş
Ağam kırdaş. Enim kırdaş ezrek bitini salkın tügül, ağam kırdaş salkın yan barayı. Enim kırdaş nese deyip eyteyken, min ağamdan da uzduruydım uyalam şol deyip eytedi. Ne hürmetli tuğanlar, Allah'a şükür biz gelip gittik. Maturgana ittirip beyramlarınız bara. Biz indi kızım bir müzikal selam bilen sen bizning kelgan qonaqlarımızga, qarindoshlarımızga bizga jırlap gidersin indi şulay bet oğlum. Kızım. Elbette bula gitem sizge bir yana yıl jırı. Ey, min tınlap turam. Diginde orununuz var Yok, eydegez. kızım jırlagancha basıp turam. Ap giтерген mi? Ne Kırlaş babay bu? Kızım rahmet. Oy rahmet. Karı kızı şundi matur jırlı iken. Kimnin kızı şu ol? Benim kızım şu ol. Kırlaş babay organınızdır eydegez. Nişikine arıp erip gitemini min hazır. Bizge ezrek düşüp otursak dersek olur iken. Yol etip oturağız. Bizning bit hali jırşılarımız köp. Bulaklarında köp bit. Bik köp. Anlara birimin ya mı? Eyle Kızıma şans maçı butarız. Alkışlar aslında. Uzatıyı basar. Uzat bizni.
Сиңа. Яшьлегең бар, жүләрлегең бар, әйдә. Әйдәгез. Без уже картайдык. Безнең матур концертыбызны шушыннан карап отырырсыз. Геннадий Михайлович ана чуп торсаң да бәк әйбәт. Аннан шәбрәк күренәчәк. Әйе. Яшьләр бер тирә. Аның да юбилей минеке дә 300 ел. Безнең Кырлаш бабай бигрәк юморист икән, ниме? Күбрәк сөйлә. Әйдә. Балалар тормышыбыз чәчәкләре диләр. Һәр бала матур чәчәк кебек. Алар шундый төрле. Барысы бергә бу дөньяны гаҗәеп гүзәл гөл бакчага әйләндерә. Бала ата-анасының шагылышы. Киләсе чыгышлар бу сүзләрне чын мәгънәдә дәлилләр. Каршы алыгыз. Сезнең өчен җырлыйлар Снежана, Станислав һәм Арсений Андреевлар! Allah! Бигрәк кечкенәләр бит әле булар. Seni kara kaşlarım, seni kara gözlerim, seni yavrum sıcak yerlerine yüzlerim. Seni kara kaşlarım, seni kara gözlerim, seni yavrum sıcak yerlerine yüzlerim. Seni yaram, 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 seni barbe, ürünüm yaram, seni yaram, yaram, yaram. Sandуғашны күрсәң дә юлга тезелгәннәрен, бәлкем белмей йөрәгемнең нигә өзелгәннәрен. Сандуғашны күрсәң дә юлга тезелгәннәрен, бәлкем белмей йөрәгемнең нигә өзелгәннәрен. Мин сине яратам, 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 мин сине барыбер үземә карарам. Мин сине яратам, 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 мин сине барыбер үземә карарам. Алма бакчасына керәм, үргән чәчемне сибәм, сине көтәм, сабыр итәм, кирәкми миңа бүтән. Алма бакчасына керәм, үргән чәчемне сибәм, сине көтәм, сабыр итәм, кирәкми миңа бүтән. Мин сине яратам, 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 мин сине барыбер үземә карарам. Мин сине яратам, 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 мин сине барыбер үземә карарам. Ай кызым булдыралар. Ай ай ай. Мин сине яратам, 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 мин сине барыбер үземә карарам. Мин сине яратам, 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 мин сине барыбер үземә карарам. Ай малайдар. Снежана, Станислав, Арсений Андреевлар. Безнең әле сезгә бүләкләребез дә бар Кыш бабайда. Менә кечкенәсе гел Кыш бабайга карап торды да торды. Кайчан бүләк менгереп бирә дип торды инде ул балакаем. Ничек бирмик инде бу кечкенәләргә кызым? Шәп җырларлар бит имә дуслар. Onlar шабыйга әле безнең киләчәк балалар бит алар. Күз генә тимәсен. Ой ой ой. Улам, нинди бүләк бирим сиңа? Нәрсә язган идең Кыш бабайга? Нинди бүләк алмакчы идең? Пистолет ди. Син улам, сиңа нәрсә кирәк улам?
Pistolet тоже. Менә кышыбыгыз пистолет кирәк икәнен белеп алды. Менә монсын ал улым. Менә монсы пистолет. Менә монсы пистолет. Менә монсы атама. Улар Шамик, рәхмәт. Рәхмәт. Күтәрә алмый. Ой, улым. Зур рәхмәт сезгә, Бабагыз, Кырлаш да. абай. Хөрмәтле тамашачылар, сезне тагын бер сюрприз көтә. Жизнь моя бродячая, с бедами и удачами, давит монотонный вес проблем, как вес. Я и не надеялся, как-то мне не верилось в то, что ангел спустится ко мне с небес. Доча, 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 доченька, ночи, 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 ноченьки, я боюсь своим дыханием спугнуть твой сон. Годы, годы, годы катятся, я свои меняю платьица. Знай, что каждый раз по-новому в тебя влюблен. Ангел просыпается, тихо улыбается, вся вселенная вращается вокруг нее. Маленькие радости, бантики сладости, Непривычно бьются в жизнь мою, как ручье. Доча, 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 доченька, ночи, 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 ноченьки, я боюсь своим дыханием спугнуть твой сон. годы, годы, годы катятся, я свои меняю платьица. Знай, что каждый раз по-новому в тебя влюблен. Доча, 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 доченька, ночи, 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 ноченьки. Я боюсь своим дыханием спугнуть твой сон. Годы, годы, годы катятся, я свои меняю платьица. Знай, что каждый раз по-новому в тебя влюблен. Ой, рәхмәт. Бик матур, әтиле кызлы дуэт. Ай-яй-яй, кыз. Александр һәм Ева Игнатьевлар, алкышлар дуслар. Ой, Александр кызым, ой, Александр кызы, улы.
Kızım ne özün şekilli eken. Meniki bit inде. Siniki şok, bunda şekillerli kurun yok. Onun bugün debüt. Onun bugün debüt. Birinci tapkır sahneye çıkıp ne şulay etisi bilen bik motor jır başkardı o. Etiyin şekilli bik matır jırlısın iken. İsen savguna bul indi balam, isen savguna bul. Rahmet. Oy kızım, молодец tatarsa ettin. Akıl Kışla Vladimir, senin malayın at bilmedin. Bulak bir edireyim. Senin de malayın jırlı bit. Kırlaş baba esin Irak'a gitmişe getirali. İyi. Mine hazır sahneye şakrasım kile. Şulay Амилия Феофанованы, Иван Пугачевны һәм Яна Шалауmovаны. Әйдәле оларга да матур бүләкләр бүләк итегез. Bulargan indi bulak, bular bit indi televizor bağanası katlı. 18 yaş yuqali alарга. Şolay mini, iyi bala kaydarım, kiligez, birem, minde bit bulak bik kup. Alkışlayınızlar dostlar. Ne oğlum? Ne kızım? Hayat ağam birse. Kızım, sen kısıp kalmak şeyin malle. Münevit. Rahmet. Barınız. Sehtartında aşıp kararız bağla. Rahmet, kullar şabit. Ey rahmet bağlar. Kırlaş baba. Бүләкләрем тагын калдымы әле? Kızım, Bitip bitken ahırı. bitken mi ne? Kızım şu tucuk. Yok, bitti. Buletler bitken. Belki vardır. Yoktur. Eybetlep qara indi. Yok bit, buş. Ey bulmadı indi yarar. Олыларға да бүләк бердірмекші едім инде. Kutumunu çıkardım. Алар да бит бүләкләргә бик лайыклар. Şolay kızım, şolay. Alarga kol çavu bir gebetindeydi. Ansı da bulak hanım. Biz bit яңа ел кичәсенә җыелдык. Шулай бит. Şolay kızım, Sandır. şolay kızım, şolay. Бу елгы ел Россия халыклары мәдәни мирасы елы буларак уза. Шуңа күрә җырчы Җәүкәй җырты яңа ел алдыннан мәдәният өлкәсендәге казанышларны барлау өчен культура өлкәсендә җыл кешесен билгеләү өчен сораштыру уздырган. Әлеге сораштыруда ел дәвамында мәдәният өлкәсендә зур уңышларга ирешкән карындашларыбызны барлаганнар. Җиңүчене тавыш бирү аша 26 декабрьдә билгеләгәннәр. Хәзер әлеге карындашларыбыз белән якынрак танышыйк. Евдокия Толстова, Балык бистәсе Ури Шаллысы авылында Евдокия Григорьевна мәдәни мирас һәм крәшен тарихы музее оештыра. Музей Евдокия Григорьевнаның тормыш иптәше Николай Толстовның төп йортында әбисе Агафья Матвеевна Толстова нигезендә ачыла. Ел дәвамында безнең конкурсант шушы музейда күп чаралар уздырды. Кунаклар кабул иткән. Алкышлар, хөрмәтле дуслар. әлбәттә. Менә шулар арасында тагын Денис Михайлов дигән бер крәшен җегете бар. Крәшеннәрнең Берменчек дәүләт фольклор ансамбле солисты Казан театр училищесын уңышлы тәмамлап, Денис олы сәхнәгә юл атлый. Петров бәйрәмендә крәшен шибәре конкурсында алып баручыдан крәшеннәрнең Берменчек дәүләт фольклор ансамбле солисты дәрәҗәсенә күтәрелгән җегет. Көч алкышлар! Һәм ярты ел эчендә йолдызга әйләнгән бу җегетебезне ел ачышы дип әйтсәк тә ялган булмас, дөрес булыр дип яза безгә Җәүкәй җырты. Менә шулай дуслар. Безнең тугайларда безнең белән бер рәттә дип билибез иде алкышларыгыз белән. Тагын әйтергә кирәк, Денис инде армия сафларына җыйна хезмәт итәргә, ул инде исән-сау гына әйләнеп кайтсын дигән теләк белән без аны озатып калабыз. Һәм инде шатланып каршы алырга язсын. Хөрмәтле дуслар, дәвам итәбез. Киләсе конкурсантыбыз Олег Фазылҗан. Билгеле ул Галияскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры актеры. Бу елның тарихына Мансур Гыйләҗев әсәре буенча куелган
Микулай моноспектаклінде Микулай ролін башқаруы білен кіріп қалды. Күшті алқышлар. Нина Фадеева Питреш районы Крешін Сердесі ауылында яшәүші әни, әби, татар тілі һәм әдәбияты оқытушысы, ижади шаралар активисты. Мұнан тыш Нина Фадеева балалары, ыныклары составында шулпы гаилә ансамблен оештырушы да икән. Менә шулай. Алқышлар, құрметті достар. Ярый, бүләкләрне тараттык, бирдек, әмне тамашачыларыбыз бүләксез калалар бит. Тиздән яңа ел, һәр кеше дә бүләк аласы килә бит. Әйе шул. Менә безнең тамашачылар бит инде бүләк аласы килә. Аларга нинди мугҗиза бирергә соң? Кайгырма, бүген бит Крешенчә огонек, хыяллар, теләкләр чынга ашатырган көн. Мугҗизалар димәк була. Алла бирсә. Хөрмәтле достар, инде менә кара каршы җырлап алырга кирәк бугай. Кара каршы? Мин синең теге нәрсәгә намекать иткәнеңне аңлыйм. Димәк бит инде шуны әйтәсем була бит инде. Һаман теге башыңа килеп җитмәй. Ярар, мин бит монда инде бүген. Ярый, анысы турында аннан соң сөйләшербез. Син кара каршы уйнарга дип әйтәсең инде. Әйе. Кара каршучылар сездә әйтмиләрме? Юк, әйтәләр. Әйдә улайсам, син башлысыңмы? Менә мин башлыйм, алайса, менә безнең Мамадышта Нардуганда менә шулай җырлаганнар. Әнә килә автомобиль төягәннәр кыярлар, борыныңны бик күтәрмә, шиләгелеп куярлар. Аха, ярар. Әйе. Так, мин сиңа нәрсә дип җавап бирим? Ярый. Иске Тәрбиттә безнең әтинең авылында менә булай җырлыйлар. Жыраклардан берәү килә, майлап чәчен тараган. Замананы авыр диләр, кем күтәреп караган. Замананы авыр диләр, кем күтәреп караган. Менә бит, анысы шулай шул. Менә шәп булды, Лүнә. Менә бу синең өчен репетиция гына булды бит әле. Мин аны шулай дип Хәзер җырлай инде үзеңнең жараткан җырыңны. Без рәхәтләнеп тыңларбыз. Әлбәттә җырлыйм. Әлбәттә җырлыйм. Бер яңа җырны башкарып киләсем килә. Сабакташлар дип атала. Үтеп барса да яшьлек еллары, хәтердә һаман мәктәп еллары. Дөрли күңелдә, әле бөгендә үсмер вакытның якты уйлары. Ул еллар инде кабатламастан, кайрасыз хәзер, әй сабакташлар, кайрасың кайда, шалдыр килешер, уйнап көлешер.
şundi şep de jırlıysın indi. Zor rahmet. Мен сені тыңладым да өзімнің де жырлайсым келіп кетті бит әлі. Никайда жырла. Лөне, міне білесің бе, бұл жыр мәхсус сенің үшін. Сенің қызыңа. Жүрегім жанан иdim, алма бақшасының жолы тәрізілерге тұры, әлі сиңа бердігін бүтін жаным нұры. Bütün canım nuru, para bu yeni zifa, Hüseyin'in parasıyla, para Hüseyin'in parasam yüreğim canan idim. Alma bakşasının yolu derezellerge kuru, ellesin adiregen bütün canım nuru, ellesin adiregen bütün canım. Александр Игнатьев. Сандар! Сандыр Игнатьев. Рахмет! Allah şiver kızları yaratasın da indi sine. Жаным ушады мысың сиңа? Бик шәп булды, бик ушады. Тырыштым инде, Алай тырыштым. миңа багышлап жыр-жырлаганнары жок иде әле. Шулай міне, міне мен бірінші бұрын инде алайса. Хүрмәді достар, кім міне әлігі тағын бір шибер қыз сәхнәге шығуын күте. Сәхнәбіз түрінде Крәшіндерінің Бәрменшік дәулет фольклор ансамблі солисткасы, Татарстанның атказанан артисті Шын Крәшін қызы, шиберлерінің шибері Оксана Дмитриева! Arılarımızın karındaşlar. Sandılaşlar gelgenizge giderler meydan kızıge. Sandılaşlar gelgenizge giderler meydan kızıge. Siz sandılaş gözünüzge bütün işe giygen sizge.
Açtım gülleri kurdum sandım açtım gül kurdum Siz tuğanlarını kürgenşin oksal kuşka dik kurdum Siz tuğanlarını kürgenşin oksal kuşka dik kurdum Jırlimeli onunla da tuğızna da Jırlimeli onunla da tuğızna da Mekmek olsun şeşegi küküre barağızna da Mekmek olsun şeşegi küküre barağızna da Allah iteye gelirler, güller iteye gelir. Allah iteye gelirler, güller iteye gelir. Biz geldik ömürlerine şaşet iteye gelir. Gürge vurur şada da kuşa şeye gelir. Biz geldik ömürlerine şaşet iteye gelir. Gürge vurur şada da kuşa şeye gelir. Buldurdu. Bek zor rahmet. Ay ay. Endi yakınlaşıp gelişi яңа yıllar bilen barıgızna da isenlikte, sazlıkta, imminlikte, mullukta, bäxetli turmuşta mına şulay birgeleşip tağı da яңа yılda görüşürge nasip bulsun idi. Karetik bäxetli turmuşlarına dilep maturcularımızna devam etigeli. Yaşığa alınıp da yaktı gün duva Bulduralığın kadar her gün dünyаны kuva Ülgürəbiz deyip şababız Uylanabız nişik bulğan deyip şamabız Kıtsın bizde xəmmə rəxitli durmuş Yazmışlardan diye kürmə yok diye uzmuş Bəxitli bularga haqlı hər kişi jirdə Merhabat hislerin duyup dünyada yaşar Zor maksatlar koyup alga haman yaşayırız Alga tava varsın bir her verişiriz Kileşek gün mahtur bulsun yaktız kalsın Duruşular konuşlarga yol salsın Kesin bizni xəmmimizni rəxitli durmuş Yazmışlardan diye kurma yok diye uzmuş Bəxitli bularga haqlı hər kişi jildə Mərhəbət hislerin duyup dünyada yaşar Eşlep yuvanı Bideli dürüst yaşım deyip duanı Yoldaş bulsun insaf hisler suyunda haber Mene şunu duyup yaşa özümün rahat bir gelir Kıtsın bizni xəmmimizni bəxitli durmuş Yazmışlardan diye durma yok diye uzmuş Bəxitli bularga haqlı hər kişi jildə Hislerin duyup dünyada yaşar Kesin bizni xəmmimizni rəxitli durmuş Yazmışlardan diye kurma yok diye uzmuş Bəxitli bularga haqlı hər kişi jildə Mərhəbət hislerin duyup dünyada yaşar Mərhəbət hislerin duyup dünyada yaşar Mına bit barısı da o'zibizcha, kirashincha buundan buunga kelgan. İyi.
Шулай, менә кунакларны мәсәлән концертка кичке 6-га чакырсаң, алар 7-гә генә килеп җитәләр. Бүгенге кебек. Шынлап, bir җыелсалар инде, тиз генә таратырмын диме, 2 сәгать концертны 4 сәгать итеп карыйлар. Әйе шул. Кушамадылар, туганлык исемнәре турында әйтмим дә инде мин. Менә татарча апа була бит инде. Керәшеннәр тути диләр. Тути генә түгел әле, бездә җырак тути дә, шибәр тути дә, шәшәк тути дә бар. Әйе, менә татарларда абый булса, бездә дәдәй була. Жырак дәдәй, бәләкәй дәдәй, дәү дәдәй. Ак дәдәй диләрме? Менә әйтә бит керәшеннәр кызык халык инде ул, име? Менә Лүнә әйт әле, менә бер туган тутаңның ирен ничек йөртәләр? Җизнәкәй диләр. Безнең сәхнә артында да бер җизнәкәй чират көтә. Үзе уңган, үзе булган, үзе шибәр. Азрак мактаншыркрак та кебек үзе. Кем инде ул шундый? Әйдәгез, каршылыйк әле. Владислав Уткин, җизнәкәй! Binanı başta çıkkaç bu yolunu yıktıram. Anları Grişe'ge şottum. Akşa biye, ıstırdı. Grişe bulsa kartaydı indi bana ayak koytarılmay. Өзі ешітсе ашуланыр. Жоқ indi nişe başulasın. Benim bilen bir yaşıt indi Grişe. Haydi gittik. Ярар. Достар, менә төрле илләрдәге гаиләләр
Яңа ел алдыннан нинди йолаларны искә алалар икән һәм нинди йолаларга буйсына дип әйтәсе килә. Менә карап китик әле. Мәсәлән, Испаниядә һәр испан кешесе курантлар төнге 12-не сукканда бер дистә йөзем ашырга тиеш икән. Бу йоланы үтәсә, димәк, ел һичшиксез уңышлы булуына алар бик ышана. Әмінә мәсәлән Японияда авырулардан саклану һәм гомумән бәхетең тулып торсын өчен яңа елны яңа киемдә каршылыйлар икән. Әмінә итальяннар иске елны колаш җәеп озата. Алар барлык иске әйберләрдән арынырга тырыша. Яңа ел төнендә Италия өенең тәрәзәләреннән барлык теге кирәксез, ярамаган әйберләрдән арына икән һәм инде тәрәзәләрдән очып чыгаралар икән. Алар саны күбрәк булган саен яхшырак дип санала. Әмма безнең гаиләдә яңа елны яңа киемдә каршылау гадәте бар. Яңа кием яңа елда яңа идеялар, кызыклы проектлар алып килә. Әгәр сез дә үз тормышыгызда яңалык кертергә телисез икән, киләсе концерт номеры нәкъ тә сезнең өчен.
Sizning oldingizda stilli, zamancha kreşin kiyimlari brendi Tarix modelyer hem nigaz soluvchi Aleksey Dmitriyev, Ay kızım. dizayner Elina Yakupova, Әлі жары келген, үлесі болғаны мекен шындай мадырны көрмейші. Ay. hem sizin için Tatyana Yefremova jırladı. Alkışlayın dostlar. Міне қызым, әнеттігі яқта сумкылысы ұшады ақша жияр ғайбет. Benim көңілім сағынбай дүймесін Бойсындар сүйіне сиқырлы сен мені ұнатыр өткенді Жол болар рахметім сүйіне рахметім өзіңе бөлек ермін Бойсындар сүйіне Yanıp yaşayız. Yana yıllar bilen. Rahmet. Alexander Sandar Ignatiev. Рахмет, улым, рахмет. Мындай сүйүү ушағында яшайбыз болғаш, яшайбыз әлі. Hayırlı kışlar. Yağma yıllar mübarek olsun. Gelecek yağma yıllar bekir şatlıklarını alıp gitsin. Kullandırıp, ağlandırıp, apar kıyılar. Tevge sarlar, tevge yarday, yürekke uyular. Cennet ilip derilir, apar yağlar.
yarday, dikkatirde kala. Birinişi bar tevdi yarday, dikkatirde kala. Birinişi bar tevdi yarday, dikkatirde kala. Marina Казакова, күшті алқышлар. Рәхмет. Зор рәхмәт шундый матур җырларың өчен. Сандыр, карале. Кыш көне нәрсә эшләргә жаратасың? Бірі-біріңні қар күртлерінде аударарға, қар атышлы ойнарға, бұз қиярға, шанада шуарға жаратам. Мин карның ничек төшкәнен карарга, суыкка карамастан урман буйлап йөрергә, игә чыршы яки нарат ботаклары алып кайтырга жаратам. Чөнки салкында алардан хуш ис бөркелә. Нинди урман, Лүне? Урамда -20. Урамға бір нинди шортларда да шықмайым. Жараткан қатынымның тәмні ашларын, пирокларын ашап рәхәтләнәчәкмен. Миңа хәзерде салқын әлі. Инде бигрәк туңа торган кеше икәнсең. Ярар, хәзер без сине җылытырбыз. Сине генә түгел, бөтен тамашачыларны җылытырбыз. Каршылыгыз керәшеннәрнең очкыны Рима Никитина! Hey, gitti! Uyanız! Elektrik, sandalının bağların. Elektrik, sandalının bağların. Rettin, yüreğimdeki mayların. Rettin, yüreğimdeki mayların. Güneş bulsun yüzünüz. Güneş bulsun yüzünüz. Sağlamlığında sileşirge olsun etkensizliğiz. Sağlamlığında sileşirge olsun etkensizliğiz. Gitti kreşinler, uyanarız. Uğrandıklarga oldurıp olma fizyolog şilgen. Uğrandıklarga oldurıp olma fizyolog şilgen. Uğanlarım biz yaşattım güllerge solar sidem. Uğanlarım biz yaşattım güllerge solar sidem. Elektrik, sandalının bağların. Elektrik, sandalının bağların. Rettin, yüreğimdeki mayların. Rettin, yüreğimdeki mayların. Hey! Oralıp ağır Ural sularına. Oralıp ağır Ural sularına. Biz olmanın kızılları, biz ol sularına. Biz olmanın kızılları, biz ol sularına. Elektrik, sandalının bağları. Elektrik, sandalının bağları. Rettin, yüreğimdeki mayların. Rettin, yüreğimdeki mayların. Bir gece şık, bir gece şık, bir gece şıkın elle. Bir gece şık, bir gece şık, bir gece şıkın elle. Bir gece şık, bir gece ütkeliye gönlüne. Bir gece şık, bir gece ütkeliye gönlüne. Güreşinlere! Hey! Ой, кызым булдырасы. Ой, сендегі энергетика меңа келіп бәрілі.
Рәхмәт. Хош бабайның селкенмәгән җирләре селкенә башлады кыз. Селкенгәштән яхшы яшисең. Ярый әле мон чыгып әйтим иде. Энергетикасы килеп бәрелә. Кыш бабай ярый туфли килеп бәрелмәде. Онсына рәхмәт. Юк, миңа бүген инде концертның башында ук әйтеп куйдылар, зинһар Римма туфлиңны салма дип. Ну, керәшенчә бер тапыр дисе килә бит. Шунап, бүген бит монда керәшеннәр җыелган. Кадерле кырындашларым, якынлашып килүче яңалар белән котлыйм сезне чын күңелемнән. Берегезнең дә ишеген, тәрәзләрен кайгы хәсрәт шакымасын. Бәхеттә, шатлыкта, сөенечкә төрнеп яшәргә язсын. 23нче ел, Алла бирса, зур шатлыкларга, байлыкларга бай булырга охшаган. Шәхсән минем өчен, сезнең өчен дә шулай булсын. Шуңа күрә барыгызга да бәхет, шатлык телим. Бер керәшенчә дә тиген дә. Диген инде. Ну ладно, туфли салмыйча бәрелбей, топыр дисе килә. Керәшеннәр! Кирәк кызым, күтәрмә. Kızım çırak beni çıkar. Римма Никитина! Римма Никитина алкышлар! Электірмәді сен ышқындырдың. Ай Аллам, Кыш бабай, син электр булса да кайтып китим. Поездым 2 сәгатьтән соң Перим кайда китте. Шулай менә. Әйдә киттек. Теге фирменный... Бирми. Бабамдан әллә ни рәт чыкмас кызым, үзең генә кит. Рәхмәт! Римма, фирменный җөмләңне әйт инде. Зажжем, мои хорошие, Казан. Хәйрилләр теләгез миңа, Перимгә киттем. Рәхмәт ялсын. Исән сау йөреп кайт, Римма. Кызым, Перимдә зажима киттермә. Хәерле юл. Обязательно. Хөрмәтле тамашачылар, барыбыз да зарыгып көткән Керәшенчә Огонек яңа ел бәйрәменә багышланган концертыбыз да ахырына якынлашты.
жер üstüne аклык пакылык алып килген жаңа жыл бәйрәме котлы булсын. Киләсе жылның 365 көне бәхет шатлык кына кидерсен. Аткан таңнарның барысы да алсу булсын. Тормыш юлларыгызда шатлыклы очрашулар, бәхетле елмаюлар, куанычлы мизгелләр күп булсын. Сезгә яңа елда иң изге теләкләрегезнең тормышка ашуын, сәламәтлек, бәхет һәм мәхәббәт телибез. Киләсе очрашуларга кадәр хушыгыз, сау булыгыз! Жаңа еллар белән! İsen sağ bulayık bağlar, isen sağ. Әйдәгез сәхнәгә рәхим итегез. Biz de әйдәгез безнең белән, әйдәгез! Oy oy oy, менә кышты dostlarım çıktı. Ho! Каршылык дуслар бергәләп яңа ел килә безгә. Әле күпме кунак килгән әйләнә тирәбезгә. Йолдызлар төшеп кушылган чыршыдагы утларга. Кыш бабай белән кар кызы килгән безне котларга. Яңа ел тиздән килер идәчәк. Кыш бабай килгәч булачак котлауларда бүләктә. Яңа елда чынга ашар теләгән һәр теләктә. Яңа елның бәхетле ел буласын теләбез. Шуңа күрә бергәләшеп яңа елга керәбез. Яңа ел